Йөрәгемә утлы хәнҗәр кадап, нәрсә исбатларга теләдең? Биек коя эзләп йөри хәзер, яратам дип типкән йөрәгем. Күзем йомам, күз алдымда һаман, сөям дип дәшкән иреннәр. Каны саркып аккан йөрәгемә, дәва таба алырсың кемнәр? Язмыш нигә салдың йөрәгемә, мәңге җәрәхәтле мәхәббәт. Бөек хисләр керсез булалар бит, язмыш сиңа миннән ни кирәк? Язмыш нигә салдың йөрәгемә, мәңге җәрәхәтле мәхәббәт. Бөек хисләр керсез булалар бит, язмыш сиңа миннән ни кирәк? Көчем җыеп сулыш алмак булам, калтыранып чыга сулышта. Яше кибеп катып калган йөзне, бүген салкын җилләр юата. Күзем йомам, күз алдымда һаман, сөям дип дәшкән иреннәр. Каны саркып аккан йөрәгемә, дәва таба алырсың кемнәр? Язмыш нигә салдың йөрәгемә, мәңге җәрәхәтле мәхәббәт. Бөек хисләр керсез булалар бит, язмыш сиңа миннән ни кирәк? Язмыш нигә салдың йөрәгемә, мәңге җәрәхәтле мәхәббәт. Бөек хисләр керсез булалар бит, язмыш сиңа миннән ни кирәк? Күз алдымда һаман, сөям дип дәшкән иреннәр. Каны саркып аккан йөрәгемә, дәва таба алырсың кемнәр? Язмыш нигә салдың йөрәгемә, мәңге җәрәхәтле мәхәббәт. Бөек хисләр керсез булалар бит, язмыш сиңа миннән ни кирәк? Язмыш нигә салдың йөрәгемә, мәңге җәрәхәтле мәхәббәт. Бөек хисләр керсез булалар бит, язмыш сиңа миннән ни кирәк? Язмыш нигә салдың йөрәгемә, мәңге җәрәхәтле мәхәббәт. Бөек хисләр